Şirattагы кытлау хатыбыз зур Ширклей авылына аша. Бүген үзенең матур 65 яшьлек юбилеен якташыбыз Хамзин Сәүбән Абдуллахат улы каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны ихластан улы Фәрит, килене Сания, кызы Сания, кияве Наил, оныклары Камил, Усман, Алсу, Гөлнур һәм онык кияве Илхам кытлап, тапшыруыбыз аркылы иң җылы теләкләрен җиткерергә булдылар. Безнең яраткан әткәебез бала чактан ук әти-әнисенең уң кулы булып, өй, йорт, хуҗалык эшләрендә ярдәм итә. Күп киртәләрне җиңеп чыгып, үз гомерендә ул санап бетергесез авыл хуҗалыгында эшләр башкаргандыр. Бүген дә ул тик тора белми торган кеше. Аның турында хаклы килеш балта остасы дип әйтеп була. Чөнки әтиебез төзүчелек һөнәрен сайлаган. Әниебез Фатыйма белән бергә 36 ел гомер иттеләр. Ләкин кызганычка каршы ярты жанын, пар канатын әтиебез мәңгелеккә югалтты. Яраткан кешебез, рәхмәт сүзләре артык күп әйтергә мөмкинлек тә вакытта табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөресләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, без барыбыз да сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сөекле әтиебез һәм яраткан бабакаебыз. Без сине чын күңелдән, матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа ихлас күңелдән бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талу белмәүлек аркасында. Бел, без сине нык яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Әтиебез алтын кеше, сыкландыра бар эше. Ярата аны туганнар, күрше-күлән, бар кеше. Бабакаебыз безнеке бердән-бер бик кадерле. Мәхәббәт аңа карата күңелдә тау кадерле. Бүген аның туган көне, онтылмаслык бәйрәме. Шуңа аңа юллыйбыз без изге теләк бәйләме. Котлы булсын, матур үссен бүгенге туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга ашкынып килгән көнең. Хөрмәтле Сәүбән Абдуллахатович, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны яңгыратабыз. Күрергә шатлыкларга күмелеп
yaşasın. Olda